Азнакайда яңа туган балалы гаиләләрне тәбрикләделәр. Районда быел беренче яңа туган 24 бала гаиләләрен бергә җыйдылар. Тантаналы вакыйганы район башлыгы Марсель Шәйдуллин ачып җибәрде. Ул ата-аналарга балаларын тигез, бәхетле гаиләләрдә үстерергә теләде. Бәхетле әниләрне якынлашып килгән Халыкара хатын-кызлар көне белән дә котлады. Традиция буенча 8 март алдыннан безнең беренче туган балаларыбызны, гаиләләребезне котлыйбыз. Шушы балалар туу белән кемнең беренче баласы, кемнең икенче, кемнең өченче, дүртенче, бишенче балаларыбыз белән чын күңелдән тәбрик итәбез, котлыйбыз. Бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле әниләр, әтиләр, гаиләләребез ныклы булсын, балаларыбыз бәхетле булсын, шулай исән-сау гына бергә бер гаилә булып, матур итеп Азнакаебызда яшәргә язсын. Барлык әниләребезне, хатын-кызларыбызны 8 март бәйрәме белән тәбрик итәбез.